Allahu Ekber, Allahu Ekber. Horov namazды öğrenip alгансы, теге мәсәлән башкорт хәрефтәре менән язылган сүрәләрне эргәңә куеп, алдыңа алып укырга буламы? Әйе, була. Ләкин бу озакка һузылырга тиеш түгел, кардәшләр. Мөмкин кадәр тизрәк яттап алырга кирәк. Әйтәйек, шул Фатиха сүрәһен 1-2-3 тапкыр укыгандан һуң ана шул плакатсыз яки язмаһыз укый аласыз икән, бу яхшырак. Бу беренчедән, икенчедән бары тик ниндейдер транскрипциянан гына укып, өйрәнеп, шуның менән гына йөрү яту дөрес түгел ул. Белгән кешенән укыттырып, хәрефләрне мана дөрес әйтәм микән, Фатиха сүрәһендә ниндейдер хаталар юк микән дип, берәй белгән кешене табып, укыган сүрәләрегезне, аяттарыгызны, зикрләрне тикшертегез.